Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Татар телен яклап укытучылар имза җыя, Халыклар ассамблеясы мөрәҗәгать кабул итте. Эшсез калабыз. Мин ярар пенсионер, эшсез калсам да бер нәрсә түгел. Яшьләр бар бит. Һәммәсе дә татар телен дәүләт теле буларак укырга тиеш. Бүген татар телен укытуны ничек якладылар? Айза Шаймарданов репортажында. Җиңү алып кайттылар. World Skills чемпионнарын аэропортта Гөлназ Сайфетдинова да каршы алды. Җиңү тажы һәм машина ачкычы Казан кызында. Татар кызы 2017-дә якташыбыз жюри күңелен ничек яулый? Гүзәл Әлимова репортажында. Бүген Татарстанның Халыклар дуслыгы йортында ассамблея тәкъдиме белән рус һәм татар телләрен укыту буенча резолюция кабул ителде. Җыенда рус һәм татар теле укытучылары, метод оешма җитәкчеләре, ата-аналар комитеты әгъзалары, шулай ук дәүләт органнары, иҗтимагый оешма вәкилләре катнаша. Резолюциядә язылганча, Россия Конституциясе республикаларга үз дәүләт телләрен федераль дәүләт белем бирү стандартларына туры китереп өйрәнүне гарантияле. Татарстанның телләр өлкәсендәге кануннары тулысынча илнең кануннарына буйсына һәм татар телен рус теле белән беррәттән республиканың дәүләт теле итеп билгели. Җыенда катнашучылар уртак фикер белдереп, Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы тәкъдим иткән чараларга теләктәшлек күрсәтергә кирәк дип саный. 2018 елның 1 гыйнварына рус телен өйрәнү күләмен Россия Мәгариф министрлыгы таләп иткән дәрәҗәгә җиткерү, 10-11 сыйныфларда татар телен укытуны ирекле нигезгә күчерү, татар телен Татарстан дәүләт теле буларак гомум башлангыч һәм төп гомуми белем бирү учреждениесендә мәҗбүри укытуны тәэмин итү. Тагын нәрсә турында сөйләшергә һәм туган тел белән дәүләт теле арасында нинди аерма бар? Мәктәпләр тирәсендәге хәл Айза Шаймарданов репортажында. Татар теле буенча иң зур бәхәсләр хәзер мәктәпләрдә бара. Анда бу көннәрдә ата-аналар җыелышы уза һәм һәрберсеннән махсус гариза алалар. Татар телен сайлыйсызмы, әллә аннан баш тартасызмы дип. Мәктәпләрдә җыелыш ябык ишекләр артында бара. Менә бу Казанның 102-нче гимназиясе. Безне эшкә кертмәделәр, әмма җыелышта утырган ата-аналар гимназия директорын аудиога яздырып барган. Анда ул татар теле дәресләре кимиячәген һәм укытучыларның эшсез калачагын әйтә. Если вы не собираете татарский, у вас его не будет вообще. Я не могу определить, сколько учителей у меня останется татарского языка и с кем надо будет прощаться. Ахыр чиктә ата-аналар мәктәптән гариза тотып чыкты. Кайберәүләр инде кайсы телне сайлавын да ачыклаган. Кайсы телне сайладыгыз? Татарский. Ни өчен? Ну, потому что должны знать татарский язык дети, хотя бы разговорный. Как обязательно не будет. И типа того, что и не должно было быть. Таташа, татар телне. Ни өчен? Родной язык, потому что... Выбрала, написали русский. Ну, татарский, пусть учат татарский. Татар теле дәресләре кыскарса, 2800 укытучы эшсез калырга мөмкин. Инде 400 укытучының имзасы торган хат дәүләт советына юлланган. Мөгаллимнәр аптырашта. Эшсез калабыз. Мин ярар пенсионер, эшсез калсам да бер нәрсә түгел. Яшьләр бар бит. Аларның балау стрессы бар. Алар ипотека, квартира алганнар, кредит алганнар. Алар нишләргә тиеш? Мәктәпләрдәге җыелышларда әти-әниләргә хәзер 4 укыту планы тәкъдим ителә. Башлангыч класслар өчен 1-2 вариантта туган тел факультатив буларак кына бирелгән. 3 вариантта мәҗбүри рәвештә атнасына 3 сәгать, 4 вариантта 5 сәгать. Менә уртанчы сыйныфлар өчен 4 вариантның 1-3сендә туган тел факультатив итеп кенә күрсәтелгән. Бары 4-сендә генә 3 сәгать. Татарстан өчен шуларның иң кулае 3 һәм 4 вариантта. Әмма ана теле итеп ата-аналар теләсә кайсы телне сайлый ала. Шуңа да депутат Разил Вәлиев федераль стандартларга милли республикалардагы икенче дәүләт телләрен кертүне сорамакчы. ФГОСның предмет өлкәсендә ул нәрсә юк. Ничә сәгать укытырга, ничә укытырга, анда ана теле дигән. Менә без хәзер татар телен укыта башладык һәм рус ата-аналар әйтә башладылар. Сез безгә татар телен ана теле буларак укытасыз дип. Әгәр дә менә безгә Россиянең Мәгариф министрлыгы эшләгән механизмда ана тел дигән урынга дәүләт тел дип язылган булса, без Татарстанның дәүләт телен, татар телен дәүләт теле буларак та русларга рәхәтләнеп укыта алыр идек. Һәм бүген Халыклар ассамблеясы тәкъдиме белән хөкүмәт вәкилләре, депутатлар, милли оешмалар, ата-аналар комитеты вәкилләре резолюция кабул итте. Анда рус теле сәгатьләрен федераль дәрәҗәгә җиткерү, татар телен дәүләт теле итеп мәҗбүри укытуны саклау, 10-11 сыйныфларда ихтыяры итеп кенә калдыруны яклый. Татар теле дәүләт теле буларак мәктәпләрдә өйрәтелү калырга тиеш. Әлбәттә, мәҗбүри рәвештә дәүләт теле буларак. Аның
күләме һәм методикасы буенча ниндидер искәрмәләр, үзгәрешләр булырга мөмкин. Шул арада татар зыялылары Татарстан президентына ачык хат юллады. Укытучыларның һәм җәмәгатьчелекнең мөрәҗәгатьләрен Дәүләт Советы инде иртәгә сессиядә күтәрер дип көтелә. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татар җырчылары ана телебезне туган тел җырын башкарып яклый. Бер төркем артистлар Казанның Бауман урамындагы Йылдызлар аллеясына җыелды. Телебез факультатив булып калмасын, балаларыбыз да ана телендә укып, сөйләшеп үсүен телибез ди эстрада җырчылары. Аларга журналистлар, студентлар һәм укытучылар да кушылды. Үз фикерләрен җиткергәннән соң артистлар бергәләшеп милләтебезнең гимнына әверелгән туган тел җырын җырлый. Тіліне болған соңғы вақытта білмеймін ендер қысырқлаулар, яисендер шиклеулер қою һәм гомумән безнең әйтик рус милләтеннән булган кешеләр яисә татар милләтеннән булып та татарча сөйләшмәгәннәр ни өчен кирәк ул безгә дип әйтүчеләр булмасын өчен аларга җавап йөзеннән җыелдык дип әйтергә кирәк. Бу проблеманы кашырга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Бергә сишкәндә генә сишләсәк ул проблема. Татарстан президентының Америка Кушма Штатларына 3 көнлек визиты уңышлы тәмамланды. Без дөньядагы иң заманча алымнарны өйрәнеп, аларны үзебездә кулланабыз. Татарстан инвесторлар өчен ачык төбәк, диде ул Сан-Францискода узган халыкара технологик симпозиумда. Рөстәм Миңнехановның Америкага сәфәре барышында Татарстан белән чит ил компанияләр арасында тагын берничә эшлекле килешү имзаланды. Нефть чыгару тармагында һәм медицинада нинди яңалыклар көтелә? Алдагы репортажда. Секундтар эчендә президент аякларының электрон моделен төзиләр. Әлеге инновацион алым интернет аша аяк киеме сатып алуны җиңеләйтә. Симпозиумда яңа технологик алымнар белән танышудан конкрет эшлекле килешүләргә бер адым. Татнефть белән Американың Эмерсон компаниясе арасында эшлекле килешү имзалаган мизгелләр. Алар бездә югары ябышкаклы нефть чыгаруны арттырырга, Танекада исле углеродлар җитештерергә ярдәм итә ала. Америка компаниясе белән Татхимпласт арасында да полимер компаундлар җитештерү буенча меморандум имзаланды. Безгә чит ил тәҗрибәсе мөһим, диде Татарстан президенты. Мы самое лучшее, что есть в мире, стараемся перенять и воплотить у нас в нашей республике. У нас очень много сейчас парков, скверов, много спортивных объектов. И у нас планы очень большие. Затлы ташлар нигезендә катализаторлар җитештерү проекты да Танекада тормышка ашырылачак. Америка компаниясе белән тәҗрибә уртаклашу нәтиҗәле булырга тиеш. На существующих наших производствах при правильной организации работы эффективной мы могли резко увеличить эффективность и объемные показатели, и экономические показатели. Америка партнерлары ярдәмендә Татхимфарм препараты мәйданында ВИЧ белән авыручыларны дәвалаучы 3 препарат җитештереләчәк. Медицина тармагында хезмәттәшлекне арттыру хакында Торрей Пинс Инвестмент җитәкчесе Николай Савчук белән фикер алыштылар. Америкага эш визитының төп максаты исә дөнья тәҗрибәсе белән уртаклашып яңа белем алу. Моның өчен Татарстан президенты лидерлык курсларына старт берде. Понять, о чем мы сегодня говорили и что бы мы могли воплотить у себя в республике. Татарстанга Россиядә әле кулланылмаган Hyperloop югары тизлекле транспорт системасында тәкъдим иттеләр. Президент транспорт министрлыгына әлеге проектны игътибар белән өйрәнергә кушты. Айгөл Бәдретдинова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан аэропортында республиканың алтын куллы егет кызларын каршы алдылар. 58 кешелек Россия җыелмасында безнекеләр 8 кеше иде. Бер алтын, 2 көмеш медаль Татарстан егетләрендә. Кичә соңгына аларны Кремльдә ил президенты кабул итте. Нинди тәэсирләр һәм планнар белән кайталар? Бу хакта Гөлнә Сайфетдинова. Сез безнең горурлыгыбыз дигән плакатлар, әлемнәр тотып каршы алганда әйтәсе шигарьләрне кабатлап студентлар, туганнары, дуслары, әти-әниләре, Ворский җиңүчеләрен шулай каршы алырга әзерләнде. Түземсезлек белән көтүчеләр туганнары, алтын медаль алган Вадим Поляков хәзер Кайбышның да горурлыгы. Әти-әнисе бу арада мактау сүзләрен күп ишеткән. Мактыйлар инде, нәрсә мактыйлар.
Молодец диләр. Безнең тырышканлыгы белән менә шундый хәлләргә итеп килеп чыкты инде аны. Каждый день. Язып хәлен белешеп тордык. Аларның эше тыгыз булгандыр. Һәр вакыт җавап та бирмәде. Җиңүен телевизордан күргәч бик шатландык. Бүген инде гарәп әмирлекләренә барып алтын куллы булуларын раслаган балаларын, онук һәм дусларын телефон аша түгел кочаклап котлыйлар, сагынышканнар. Чемпионатка кадәр кайсы Корея, кайсы Санкт-Петербургта 1 ел әзерләнә бит. Стать лучшим холодильщиком в мире это просто. Чемпионатка дип бөтен тырышлыкны биреп, аның белән яшәдек. Иң яхшы дип атадылар. Шунысы куанычлы. Целый год мы здесь не были. Ел буе туганнар, дусларны күрмәдек дисәк тә була. Менә җиңү белән кайттык, булдырдык. Это очень интересный опыт. Бу кызыклы тәҗрибә булды. Чит илдән килүчеләрнең ничек эшләвен күрдек. Гомумән андагы атмосфераны аңлатып булмый. Счастье за собственного ребенка. Без балабыз өчен шатланабыз. Ул үзе дә шушы уңышка ышанды, булдыра алды. Очень рада. Вот, горжусь. Алар белән хәзер бөтен ил горурлана. Кичә кич Кремльдә президент Владимир Путин кабул итте үзләрен. Гомум команда исәбе буенча безнең ил җыелмасы беренче урын алды. Проявили себя блестяще, но экономике в целом нужны сотни, тысячи и сотни тысяч таких специалистов, как вы. Но благодаря вам, я уверен, они у нас будут появляться в нужном количестве. Поздравляю вас еще раз от души и желаю вам всего самого доброго. Әнисе пешергән ризыкларны сагынган егетләр иләренә таралыша. Нәкъ алар үрнәгендә 2019 елда Казан чемпионатында катнашачак, яңа эшче буын тәрбияләнәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Алар үзләренең хокукларын бик яхшы белә. Әлеге фән буенча бөтен Россия олимпиадасында җиңгәннәр. Бүген 15 укучы Татарстан парламентына кунакка килде. Дәүләт советы бинасына экскурсиядән соң Фәрит Мөхәммәтшин белән очраштылар. Әлеге чара Татарстан конституциясенең 25 еллыгы уңайнан оештырылган. Иде иш турында сөйләшмиләре, бу тыелган тема иң яхшы ял гаилә белән балалар һәм оныклар янында. Аз гына буш вакыты булса, балыкка йөрергә ярата. Актив яшьләр парламент рәисеннән шундый шәхси тормышына кагылышлы һәм сәяси эшчәнлеге белән бәйле серләрне белештеләр. В целом, очень большие требования к нашей должности, к нашей работе. Быть готовым к диалогу, быть готовым к неожиданному развитию событий. А потом надо быть готовым к тому, что парламент – это структура, в которой представлены люди с разными взглядами. Бүген Казан оргсинтезда төзекләндерүдән соң шлам һәм ләм мәйданнары эшли башлады. Биредә тәүлегенә 47 мең кубометр пычрак су чистартылачак. Эшне Россия экология ведомстволары, Татарстан хөкүмәте һәм Таиф компанияләр төркеме арасындагы килешү нигезендә тормышка ашыралар. Реконструкция вакытында чистарту җайланмалары киңәйтелде, технологияләр камилләште. Төзелеш объектлары диварлары ныгытылды. Хәзер аккан су әйләнә тирәгә һәм җир асты суларына эләкми. Махсус цехларга китә, аннан кире эшкәртү җайланмасына кайта, ягъни Иделдән су алу һәм кире елгага агызу тулысынча диярлек туктатылды. Күп сумма икәнлеген хәзер санасак, бу бик күп ноллар белән сумма күрсәтә. Табигатьне саклау юлында бу суммалар тагын да күбрәк, тагын да масштаблырак киләчәктә дә Таиф компаниясеннән, Казан оргсинтез компаниясеннән шундый адымларны көтеп торачакбыз. Татар мәдәниятының легендасы Бакый Урманчының туына 120 ел. Шул уңайдан бүген Казандагы Хәзинә галереясендә сынчының күргәзмәсен ачтылар. Анда классик рәссамның уникаль эшләре белән танышырга мөмкин. Сынлы сәнгать, графика, театр, сценография. Аның иҗаты күп кырлы. Бакый Урманчының иң зур коллекциясе нәкъ Татарстанда саклана. Аны башка илләрдә күргәтләүчеләр дә күп. Киләчәктә хезмәтләрне Казакъстанга чыгару хакында сөйләшүләр алып барыла. Казанда Бакый Урманчы күргәзмәсе 1 мартка кадәр эшләячәк. Җиңү тажы һәм машина ачкычы Казан кызында. Якташыбыз Гөлназ Гатина Уфадан зур танылу белән кайта. Башкортстан башкаласында Татар кызы 2017 халыкара конкурсы тәмамланды. Финалда 12 кыз ярыша. Аларга дан шөһрәт казанырга җыр биюдәге сәләтләре генә түгел, туган телне камил белүләре дә ярдәм иткән. Татар кызы 2017 исеменә лаек Гөлназ Гатина жюри күңелен ничек яулый? Алдагы репортажда. Уфада 10 көн буе әзерләнгәннән соң жюри һәм тамашачы алдында сәләтләрен күрсәтәләр. Бу горур туган телләрендә рәхәтләнеп аралашучы татар кызлары. Шибәрлекләре күз явын алырлык. Кырым, Оренбург, Чиләбе, Удмуртия, Казакъстаннан җыелганнар. Алар белән 1-2 минут сөйләшү буенча да әйтергә була. Алар һәрберсе дә беренче урынны алыклы, аларга лаеклы. Чыгышлары 12 номинация буенча бәяләнә, бигрәк тә кызларның туган телен ни дәрәҗәдә белүләренә игътибар итәләр. Кечкенәдән үк сәхнәдә татар теле олимпиадаларында катнашып үсә. Җиңү тажы һәм машина ачкычы Гөлназ Гатина кулында. 19 яшьлек кыз тумышы белән
Çirmişen'nin Qarmış avılından. Көз алдыма да кетіре алмадым, катнашырмын деп. Рәхмәт Казанга, Татарстанга мине монда ышанып җибәргәннәре өчен бик бәхетлемен. Әдәп, гореф-гадәтләрне чагылдырып, туган телгә мәхәббәт тәрбияләүнең бер алымы оештыручылар татар кызы конкурсын милләтнең йөзен билгеләүче чара дәрәҗәсенә күтәрергә тели. Ә инде кагыйдә буенча ярыш киләсе елга Казанда үтәчәк, җиңү яулаган кыз шәһәрендә. Уфадан Гүзәл Әлим ва Ләйсән Асадырдинова, Фәнис Фәхир, Үзил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин яшәгез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Һава торышының игънәчесе сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы аш бүлмәсе ясап бирә. Аш бүлмәсенең 3D проектын кидерү һәм җыеп бирү бушлай. Бары октябрь аенда гына ДЭ мебель паролен әйткән очракта аш бүлмәгезгә өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер. Казан Бастан Юрама 23-нче йорт. Казандагы телефон 2 167 166. Ә хәзер һава торышына күчик. Яндекс погода сервисы мәгълүматына ышансак, иртәгә көньяк чыгышта Бөгелмә Баулы Ознакайда кар яуып үтәчәк. Төнлә 6 көндез 1 градус салкын. Төньяк чыгышта Түбән Кама Актаныш Алабугада болытлы һәм карлы, төнлә 4 көндез 1 градус суык. Төньякта Минзәлә Гәрҗи-Мензелевскида болытлы. Синоптиклар кар вәгъдә итә. Төнлә 3 градус салкын, көндез исә 0 градус. Төньяк-көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта шулай кар көтелә. Төнлә 4 көндез 1 градус суык. Көньяк-көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава, урыны белән кар булу ихтимал. Температура төнлә 4 градус салкын, көндез исә 0 градус. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда төнлә явым-төшемнәр көтелми, әмма көндез шулай кар яуып үтәчәк. Төнлә 5 көндез 1 градус суык. Алда көннәрдә һава торышына үзгәрешләр көтелми. Бездә суык, җылырак киенегез. Сезнең игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. Һава торышының игънәчесе компрессорындагы мегамебель. Ул шәһәрнең иң зур җиһаз кибете. 200 төрле компания җитештергән җиһазлар 4 катта тәкъдим ителә. Рәхим итегез. Машина кую өчен уңайлы урыннар. Компрессорындагы мегамебель. Казан, Сибирь тракты 34. Мегамебель на компрессорном. Самый большой мебельный центр города. Мы заморозили жаркие цены. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Акбарс недвижимость. 295 77 77. Тапшырылган игънәчесе ООО Акбарс недвижимость. Казанның популяр торак комплексларыннан 1 700 фотолар тәкъдим итә. Барлык мәгълүматны 295 77 77 номеры буенча яки Акбарс сызыкча dom.ru сайтыннан белергә була. Башкалабыз Казанда шулай карлы. Төнлә 3 көндез 1 градус суык. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш погонасының 764 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Көчле магнит бураны көтелә, үзегезне саклагыз. Сезнең игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханәсе республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел саен 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, балчык белән дәвалау, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанская Швейцария. Слов нет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Моцеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.